Hayırlı kеш, siz Müslüm televiziyaсын qaraysiz. Rayon kөлән вакыйгалар белән сезне мин Римма Авзалова таныштырырмын бүгенге чыгарылышта. Россия бөркетләре мәктәпләрдә алдынгылар хәрәкәтенең беренчел бүлекләре ачыла. Урман иясе диярсең, волонтерлар хәрбиләргә маскировка костюмнары тегә башлады. Киләбез, сөйнә киләбез. Әз булса да ярдәмебез дисен. Суллар төрле, максат бер. Мошенникларның алдау суллары арта. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Россия мәктәпләрендә һәм урта махсус уку йортларында алдынгылар хәрәкәтенең беренчел бүлекләре ачылды. Башлангыч сыйныф укучылары Россия бөркетләренең социаль активлыгын үстерү программасы буенча эшли башлады. Бу көннәрдә алдынгылар хәрәкәтенең Россия бөркетләре юнәлешенә балалар кабул ителә. Балалар тормышындагы бу вакыйга мәктәпләрдә бәйрәм төсен алды. Мөслим мәктәпләрендә үткән чараларда Гөлназ Җәлилова катнашты. Бөркет кануннарын хөрмәт итәргә һәм үтәргә. Барлык мәктәпләрдә башлангыч сыйныф укучыларын бөркетләр сафына кабул итү тантаналары үтте. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә бу чара татар телендә алып барылды. Балалар бөркетләр турындагы риваят белән таныштылар, Россия гимнын башкардылар. Барысы 171 бала ватанны яратырга, тырышып укырга, игелекле эшләр кылырга вәгъдә бирделәр. Бүгенге көнне инде алар бик дулкынланып китте. Һәр класска алдынгылар хәрәкәте активистлары, остазлар итеп беркетелгән. Киләчәктә әлеге укучыларга үзләрен хыялларын тормышка ашырырга, укуларында ярдәм итәргә, шәхес буларак үсәргә дә ярдәм итәчәкләр. Россия бөркетләре сафына кабул ителү һәр бала өчен истәлекле вакыйга. Бу эштә аларга алдынгылар хәрәкәте лидерлары булырга өлгергән югары сыйныф укучылары ярдәм итә. Россия бөркетләре билгесен дә укучыларның күкрәкләренә алар беркетте. Бүгенге көн ныгышады. Безне бөркет алдылар. Безгә шоклар бирделәр. Миңа бу көн нык ошады. Бүген безгә шоклар бирделәр, сумка бирделәр. Килделәр арланыклар. Мөслим лицейында Россия бөркетләре сафына 259 башлангыч сыйныф укучысы кабул ителде. Программа 7 юнәлешкә бүленгән. Ул үз эшенә танып белү, ватан, гаилә, матурлык, иҗат, дуслык, сәламәтлек кебек төшенчәләрне ала. Бүген укучыларыбызны алдынгылар хәрәкәтенең Армия Россия юнәлешенә кабул иттек. Киләчәктә балаларыбызны интеллектуаль яктан алдынгы ата-аналарны хөрмәт итүче, рухи яктан бай булган итеп күрәсебез килә. Без бүген Армия Россияга кушылабыз. Туган илебезнең өчен патриотлары булырга әзерләнәбез. Бөркет булу ул һәр нәрсәдә һәм һәр вакыт беренче булу, үзеңдә ватанга мәхәббәт, тырышлык һәм белемгә омтылыш тәрбияләү, башкалар өчен үрнәк булу дигәнне аңлата. Балаларыбыз шундый булып тәрбияләнер дигән ышаныч бар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим авылындагы үзәк башняда ремонт бара. Сентябрь айында башланган эш бүген дә дәвам итә. Башняда ремонт барышы турында Фәридә Гайнетдинова. Башня бик тузган, көмбәзе, су җыелу резервуары һәм торбасы тишкәләнгән. Төрле урыннардан су саркый. Тирә-якка агып утыра. Шуңа күрә дә башняның кичекмәстән төзекләндерү эшләре бик кирәк иде. Эшре бетте. Су башняның үзенең основной бочкасы дип әйтгәндә. Һәм аның ясауның мәгънәсе юк. Аннан тышкы аның стойкалары бар. Ул стойкалар тоже эшре башлады. Һәм инде бүгенге көндә Чистай шәһәренә килеп, самовложение акчасына ясала безнең капиталь ремонт су башнясын. Аны инде хәзерге көндә вариттеләр, бочкасын яңадан соң быелар. Пескоструй белән стойкаларын чистартып, тоже буяп куялар. Иң азактан башчысын куйганнан соң инде освещениесе киләне шагында. Төзекләндерү эшләре тәмамлангач, башнядагы су сәбәпсез исраф булуга тагын бер нокта куелачак. Димәк, Мөслимнең үзендә яшәүчеләрдә су җитмәүдән азат булырлар дип ышанабыз. Хөкүмәтебез безне шушы кадәрле тамчылардан аермас өчен төрле яклап ярдәм итә, финанс мөмкинлекләре булдыра. Су яшәүче гына дияргә яратабыз. Димәк, һәрберебез өчен кадерле булган суны да саклап һәм кадерләп кенә куллансак иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Физкультура спорт белән шөгыльләнү сәламәтлекне ныгыта. Шулай да спорт белән шөгыльләнергә һәркемдә атлыгып тормый, югыйсә моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар кебек. Райондашларыбыз спорт белән шөгыльләнәме, гомумән спортка мөнәсәбәт нинди? Коллегаларыбыз райондашларыбызга шундый сораулар белән мөрәҗәгать итте.
Физкультура һәм спортны үстерүгә, яңа чемпионнар тәрбияләүгә, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга җирлегебездә зур игътибар бирелә. Үзәктә урнашкан барлык спорт объектларында райондашларыбызга үз сәламәтлекләрен кайгыртуга ярдәм итә. Мөслимлеләр булган мөмкинлекләрдән яратып файдалана. Спорт белән шөгыльләнергә вакыт бик калмый, шулай да инде күнегүләр ясарга тырышам. Җәяү йөрүдә бик файдалы. Көндә инде хотя бы бер ярты сәгать, 10 мең адым диләр инде. Көнгә 10 мең адым ясасаң, сәламәтлек өчен бу инде бик уңай. Спорт белән шөгыльләнергә безнең районда бөтен шартлар тудырылган. Теләге булган һәрбер кеше инде вакытта спорт белән шөгыльләнә ала. Шәхсән миңа калган килгәндә инде спорт белән шөгыльләнгәнем юк. Әлбәттә, бар әйбер үзебездән генә тора. Теләгәң вакытын дөрес белә белсәң, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки сәламәтлек ул безнең кулда. Для спорта, конечно, находится время. Не всегда, конечно, то, что хочется, но стараюсь, конечно. Даже если не побегать и попрыгать, то во всяком случае походить, погулять. Особенно спускаемся на набережную. Там светло, хорошо. Есть где погулять. Жаяу йөрибез күбрәк. Шөгыльләнәбез, йога белән инде. Иң беренче нервларны тынычландыра. Кешенең үзенең эчке теге янып йөргән кешеләрнең негативларын алып ташлый. Аннан соң йога белән шөгыльләнгәч инде дөнья карашың да үзгәрә, тынычрак карыйсың, кеше белән мәсәлән мөгамәләдә. Райондашларыбыз спортка битараф түгел, велосипедта йөрүчеләр, йога белән шөгыльләнүчеләр дә әз түгел. Бер-берсеннән күреп спорт дөньясына тартылганнарның да шактый булуы сөендерә. Кыш көннәрендә шосаңгы, хоккей, иң әйбәте. Җәйгә шосапит, маша бензин күбрәк. Авлай сәпит җиңел, рәхәт, физкультурага бер файдалы. Җәй көннәрендә әйбәте велосипед инде. Элекке заманда шөгыльләнә идек, но хәзер уже теге яшь үзенекне итә, но 76 яшь белән барганда уже бик шөгыльләнәсе килми, дөресен генә әйткәндә. Лыжада йөри идек, әле соңгы берничә ел элек кенә туктадык. Урамда прогулкада йөрибез рәхәтләнеп. Biz инде гаиләбез белән чыннан да спорт белән шөгыльләнәбез. Җәй көне инде без велосипедларда йөрибез. Кыш көне вакыт булганда чаңгыга чыгабыз. Спорт инде ул сәламәтлек, шөгыльләнергә кирәк дип уйлыйм. На велосипеде постоянно. Хочу и вот шабашу постоянно, вот спорт. На леса лезешь, там на самый верх. Там как бы постоянно на ногах бегаешь, ноги разминаешь. Вот и спорт. От работы до работы вот езжу там. В день, километра 3-4 проезжаю. Вот. На шабашке тоже езжу, тоже на велосипеде. Километраж наматывается. Спорт кешедә түземлек һәм чыдамлык тәрбияли, төшенкелеккә бирелмәскә өйрәтә. Спорт белән шөгыльләнү ихтыяр көче булдыра ди райондашларыбыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Мөслимдә ярминкә гөрләде. Ярминкәдә гадәттәгечә авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителде. Башка төр товарлар да бар иде. Ярминкәдәге товар ассортиментын һәм бәяләрне Лилия Шәймиева өйрәнде. Ярминкәгә көнедә бәйрәмчә аяз җылы булды. Сәүдәгәрләрнең хәләл көче белән җитештерелгән продукциясына ихтыяҗ зурдан иде. Яңа суелган козлар, бал һәм козылык, сыер ите бай ассортиментта тәкъдим ителде. Ярминкәләрне безнең Мөслим халкы, Мөслим район халкы көтеп ала һәм яратып чыгалар. Һәрвакыт монда свежий белән сөтләр, итләр, будай, бәрәңгеләр алыплар. Хәзер менә быелны кыш соң китү сәбәпле алмалар юк иде, менә алмалар саталар. Районымызда традиция буенча үткәрә торган көзге ярминкәләрнең берсен үткәрәбез. Халык бик актив, үзәк мәйданда музыка гөрләп тора, сату бик әйбәт, төрледән ассортимент алга таба да. Безнең инде менә шушы була торган бәйрәмнәребездә һәр кайсыбызга да шушы ярминкәдән бәйрәм кайфы белән, дәрт белән матур итеп иләребезгә кайтыргабыз. Ярминкәләр районда бик еш үтә инде, халык бик күп, бик теләп килә. Чөнки ярминкәләрдә шундый күп продукция, авыл хуҗалыгы продукциясе да һәм промышленность продукция бердәмлек кирәк. Бердәмлектә көч. Менә халкыбызда менә бу ярминкәләрдә шулай бик теләп йөри. Мөслимдәге ярминкәләр һәр вакыт халыкны бер йодрыкка туплый, күпләр ярминкәгә таныш белешләрен күрергә, дуслар белән аралашырга дип чыга. Бу көнне бәйрәм рухы урамның һәр почмагында сизелә иде. Ярминкәгә һәр елны, һәр вакыт яратып чыгабыз. Шул хәтле күңелле, дус ишләрне очратабыз. Аннары 300 бәядән продукциялар алабыз. Менә ит алдык. Bütün әйбер бар. Кемгә ни кирәк? Ите, җимеше, алмасы, бөтенесе дә бар.
Менә бит миндә алды вала 6 кило. Olmanı. Ярминкәләр ошый, ярминкәләр бик кирәк. Менә бит халык үзе теләгән әйберне шушында сайлап сатып ала. Һәм сатасы килгән өчен кеше өчен дә бик әйбәт. Ярминкәләр булып торсын, бәйрәмнәр булып торсын. Бик күңелле. Сатудагы продукцияга тел-теш тидерлек түгел, халык ихтыяҗын тулысынча канәгатьләндерерлек азык-түлектә, кием-салым, көнкүреш товарлары да бар. Үзебезнең мөслим сатучылары белән Чаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән дә сәүдәгәрләр килгән иде. Бу инде кешеләргә ибергә сатып алып түгел, инде күңел ачу җире дәймен. Бу ярминкәләрдә күп катнашам мин. Еш катнашам. Бик батыр оештыручыларга бик зур рәхмәт. Шуннан да халыклар бердәм булсын, дус, тату яшәсеннәр. Илләр тыныч булсын, исән саулык булык бүтәнебездә. Әниләр белән мин дә чыктым бәйрәмгә әйберләр алырга, күп әйбер алдык. Бөтен кеше дә бәйрәм белән. Мөслим районында ел сайын, ай сайын ярминкәләр үткәреп бара һәм бу күренеш миңа бик ошый. Чөнки бу менә авыл хуҗалыгында үзләре менә казларын, үзләре менә өйдә җитештерген продукцияне менә авыл халкына үзе җитештергән продукциясын, сөтен, майын кирәк кешесенә сату мөмкинлеге бу. Ярминкә халыктан да бик әйбәт әйбер. Аслында сүз дә юк. Монда ни күңелгә тирәй, ни янын кили барса да бар, сайлап алырга була. Бәясен карарга була. Монда расы оештырганнар, нәрсә әйтәбез килә? Сатучыларга уңышлы сәүдәләр, сатып алучылар алган әйберләр тәмле булсын, ризык булсын. Шунысы сөенечле, халык өчен продукция кулай бәядән тәкъдим ителде. Мал һәм кош ите быел аеруча тансык булган алманы халык хәтта чираттырып алды. Ярминкәгә килүчеләрне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты үзешчәннәре сәламләде. Мөслимнең үзәк урамы ярминкә беткәнче җыр-моңга күмелеп утырды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызда волонтерлар саны артты һәм алар һәр вакыт хәрәкәттә. Махсус хәрби операциядә катнашучы райондашларыбызга ярдәм оештыручылар да алар. Моннан тыш егетләргә кирәк-яракны да үзләре әзерлиләр. Бу көннәрдә аларда маскировка сеткалары ясыйлар. Баланлы авылы хатын-кызлары маскировка костюмнары тегүгә дә кереште. Баланна улынан Фәния Хафизова районыбызда актив волонтерларыбызның берсе. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә ярдәмче оештырыла башлаганнан бирле авылдашлары белән алар һәр вакыт беренчеләрдән булып ярдәмгә алыналар. Егетләребезгә маскировка костюмнары тегү тәкъдиме булгачта, баланлылар иң беренчеләрдән булып эшкә керештеләр. Ашта куркытты инде, бик олы эш бит инде бу, вагышта инде. Яңадан кызлар белән киңәштем дә инде, кызлар мәйтәм шундый хәл, тегәбез диделәр инде, бер сүздән менә. Шакыргаштан инде мин эндәшкәч, алар сразу килеп җитәләр, менә машиналарын күтәреп килделәр. Күпме булдыралар, товарлар, шелтәрләр, җипләрен, бөтен әйберсен алып килделәр инде. Менә шулай итеп эшләп ятабыз инде. Авыл клубы бинасы бүген вакытлыча тегү цехына әйләнгән. Һәр көнне лаеклы ялдыгы апалар бирегә җыелып костюмнар тегү белән мәшгуль. Кемдер җипләр әзерләсә, кемдер җипләрне ленталарга тегеп бара. Һәр кешегә эш бүленгән. Апалар бердә зарланмыйлар, безгә бик рәхәт. Бөтенесенең дә күңелендә сугыш бетсен иде дигән теләк инде менә. Үзебезнең балалар өчен бит. Бер генә солдат тылса да, менә күрсәтми тора торган кием тегәлсәк иде дип тырышып эшлиләр инде. Аларның да өйләрендә эшләре бар, балалары да кайта, менә вакытларын кызганмыйча алар киләләр. Эшкә бик уңган булсалар да, сүзгә бик саран булып чыктылар апаларыбыз. Һәр көнне үз тормыш мәшәкатьләрен калдырып бирегә килүчеләргә сокланмый мөмкин түгел. Без инде Фәниянең чакырганын гына көтеп торабыз. Ул группага язмаса инде үзебез язып, бүген киләбезме дип сорыйбыз. Киләбез, сөйнә киләбез. Әз булса да ярдәмебез дисен. Сугышлар тизрәк бетсен. Илләргә, йортларга кайгы кермәсен бүген. Райондашларыбызның шулай тупланып бердән булып ярдәмгә алынуы егетләребезгә зур терәк булып тора. Теләгебез бер. Алар барсы да туган җиребезгә, гаиләләре янына җиңү белән тизрәк әйләнеп кайтсыннар иде. Фәридә Гайнтинова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мошенниклар тагында активлашты дип полиция хезмәткәрләре алда усуллары төрле. Кәрәзле телефоннан шалтыратып банк хезмәткәрләре итеп таныштыручылар бар. Ярдәм кирәк дип алда очраклары да күп. Алдарларның капканына эләкмәс өчен нишләргә? Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Мошенниклык очраклары белән халык еш очраша башлады. Иң беренче очрак моннан 15 еллап элек теркәлгән булган. Мошенниклар үзәк банклардан мәгълүмат алалар, утечка информация дигән зур шик тә бар. Бүгенге көндә 44 җинаять эше кузгатылган, именно мошенничество белән связанный. Бүгенге көндә иң распространенный мошенничество бара безнең интернет челтәре аша халкыбыз төрле товарлар сатып ала. Шул вакытта алданалар инде нык.
и түрлі банк қызметкерлері, ішкі ішлер бөлігінен, прокуратурадан шолтыратып, сіздің оқшағызға hücum ясадылар деп, олдап кішілеріні түрлі шотларға оқша көшірттірелер. Октябрь айында мошенниклар бик күп райондашларыбызга шалтыратып, хисап счетында булган акчаларны куркынычсыз счетка күчерергә тәкъдим иткән. Бер катлылы яшьтәгеләр белән бергә яшьләр дә алдана. Чөнки мошенниклар бик көчле психологлар. Соңгы тор келгән җинаять безнең Октябрь авылыннан бер абый укытучы булып эшли. Мошенниклар шалтыраталар моңа, сотрудник полиция итеп представляться итәләр, сотрудник банка итеп представляться итеп, алдап оқшасын салдырып, счетларыннан икенче счетка күчертерәләр. Тиз генә боерга теләүчеләр йоклап ятмый, мошенниклар үзләрен күп очракта банк хезмәткәрләре дип таныштыра. Алдарның максаты кешене җибәрмәскә, мошенникларга акча күчерү белән аларны кире кайтару мөмкин түгел. Бүгенге көндә төрле таныш белешләрнең номерларыннан килергә может сообщениялар. Шул сообщенияларга кергәндә автоматически шушы номер белән привязанный банковский карталардан акча сниматься ителә. Онытмагыз, сезнең исеннән берәү дә кредит рәсмиләштерә алмый. Сезгә алынган кредиттан баш тартырга кирәк дип шалтыратсалар да ышанмагыз. Бу мошенникларның хәйләкәр алдау юлы. Бушлай сыр тәбедә генә мошенниклардан алданып кредитлар алып, әҗәткә батып яшәргә ашыкмагыз. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлфия Гайнетдинованы аяклы тарих дип йөртәләр, бөтершек кебек җиңел гәүдәле Әлфия апаның белмәгәне юк, халы яшьтә булуына карамастан хәтере дә бик әйбәт. Үрәзмәтнең тагын бер хөрмәтле кешесе Әлфия Гайнетдинова турында алдагы сюжетта. Бер үзе бәрәңгесен алып, аңа кадәр пычак белән бәрәңге сабагын берәмтекләп кисеп чыкты дигән сүзне ишетеп, Үрәзмәттә яшәүче ут кебек әбине үз күзебез белән күреп кайтасыбыз килде. Чынлап та ут кебек әби булып чыкты. 91 яшь тула димәссең үзенә. Шул хәтләнек итеп эшләдек. Шушыңга күрә сәламәтмендер мен хәнең кызым. Әле хәзергә авырткан җирем юк. Бер җиремдә авыртмай. Ну күзгә элдермелдергә әйләнде. Ул да авыртып түгел. Оннан кайткач берәр аны ул халкыда көлә торган инде. Бүтән балага, кешеләргә шүлкә бәйләдем, акчага була. Бәйләдем, җинҗирләдем, бәйләдем. Ondan bizimning firmada barabız qaytabız firminamda endi ул чагында. Барганда да култык астымда җыңлак бәйләй барам, кайтканда да култык астымда җыңлак бәйләй кайтам. 25 сутый бакча бәрәңгене бер үзе алып чыгу өстенә көзгә исәп итеп, шул бәрәңге бакчасын кул белән казып чыгып, сорымсак һәм кишер утыртырга да өлгергән. Әлфия апа 7нче сыйныфны тәмамлау белән фермага эшкә чыга. 14 яшеннән алып 50 яше тулып киткәнче сыер сауа. Эштән бушамаганга бүген дә тәндә җиңеллек тоям ди райондашыбыз. Авыр шырлар, бер юк, ошарга башык сауттай шулайдан жага килдем инде. Жагадан миңа кеше куша, шелтер бәйләем кешегә, бәйләем, акчага була, алар әмме күп акча бирә, шулай тәйтә, теркләндек үзем фирмадан кайткан араларда шулай бит инде. Ул чагында да бакча кайларын кадыр, бәрәңге бакчаларын каздым әле ул чагында да бер үзем. Әлфия апалар гаиләдә 4 бала үсәләр, 4-се дә кыз бала булгач, әниләре кызларын авылдан чыгарып җибәрүгә теш тырнагы белән каршы була. Әлфия улдашы шахтада эшләп кайткан Әхияреттин белән кавышып 5 балага гомер бүләк итәләр. 57 елны беренче балам туды. Ул тугач бәбкә шейләрем, как арбаларга салып үстереп дигә җиртем шуны. Амбар алдына эшкә. Төреп чыгарга бер юк. Балаларга үшәр кием шилкә бәйләп куеп кышка, шулай итеп үстердем балаларны. Балаларым Аллага шөкер, тәүфиклы булдылар, әйме. Бер кеше белән урлашта дип апкилүш булмады. Сугыша балаң дигән кеше дә булмады. Бүген дә телевизорын кушып куеп, бер дә карамыйча гына бәйләү белән мәшгуль. Авылдан чыгып китмәгәч, бер сүз дә урысча белмим ди Әлфия апа. Аны авылның аяклы тарихы диләр. Бер белмәгән әйберсе юк үзенең. Бүген дә җирле халкы сарык йонын алырга чакыра үзен. Җирлеккә караган 4 авылның да дини йолаларын үтәүче каршыга. Мәетләрне юып соңгы юлга сатучы бик зиһенле апабыз диләр аны. Хәзерге яшьләр дөньяның кадерен белсәләр, җумакта яшәйбез, җолкау тәриләр, эшләсеннәр, эшләгән кеше интекмәй яшәй. Менә 90 яшьмә чаклы эшләдем, әлмин 76 яшьмә чаклы 10 барда эшләдем. Әйем 76 яшьтә туктадым. Туктамайдым, бу мин бакча бирмәй булаларга дип әйтә туктадым. Юмарт һәм бик җиртелле шаян сабыйларча бер катлы. Шул ук вакытта бик үҗәт булган Әлфия апага алга таба да матур көннәр насыйп булсын иде. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам, халда сезне сабак булсын тапшыру көтә, исән-имин булыгыз.